Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah Ta'ala'nın selamı, rahmeti, bereketi erişsin. Allah Ta'ala'ga yaqınayta turgan mübarek yolların birisi ol g'ilim yo'li. Ham bugun men sizga bir qisqa tarixiy voqeani silab berirman. Shu voqeada g'ilimning darajasi ko'rsatiladi. G'ilim uchun yorti davlat boylig'ini birga әзір болған риwayat турында сөз барыр. Ул тарихи хәл Абу Ханифа хәзрәтнең вакытында булган хәл. Абу Ханифа хәзрәтнең ике бик ихласлы шәкерте була. Алар ярлы гаиләләрдән булалар, Имам Абу Юсуф һәм Мухаммад. Икесе дә бик тырыш, бик ярлы гаиләдән булу сәбәбендә Абу Ханифа хәтта аларга хезмәт хакын түләп барган, аларның гаиләләренә сеңелләре, энеләре һәм гаиләләре, әтиәниләре аш булмасыннар дип, аларны укырга җибәрсеннәр дип, шушы Имам Абу Юсуф һәм Мухаммад укырга җирсеннәр дип, хәтта аларга хезмәт хакын түли иде. Абу Ханифа хәзрәт аларга һәр даим кабатлы иде. Гыйлем ул малдан, байлыктан кадерлерәк. Гыйлемне сакларга кирәкми, ул үзе сине саклый. Малны, байлыкны сакларга кирәк. Малыңны, байлыгыңны урлый алалар, караклар, гыйлемеңне ала алмыйлар. Һәм бигрәк тә гыйлем ул пәйгамбәрләрнең мирасы, байлык ул күбрәк кешедә шушы Фиргауның сыйфатларын тудыра торган бер сынау дип әйтик. Һәм көннәрдән бер көнне Имам Абу Юсуф җомга алдыннан гөсел алырга, жуынырга дип мунчага килә. Әмма ләкин бер тиен дә акча кесәдә булмый. Мунчаның ишек төбендә бер ират басып тора. Акча алып кешеләрне мунчага кертә торган була. Һәм Имам Абу Юсуф: "Минем акчам юк. Әйдә мин сиңа берәр хадис, берәр аят, берәр гыйлем сиңа өйрәтим. Яки сорауларыңа җавап бирим. Һәм син мине мунча керергә, гысыл алырга, керергә рөхсәт бирерсең" дип сорау белән килде. Ул кеше: "Миңа синең гыйлемең кирәкми. Акчам булса кер, булмаса юлын җабык" дип әйтеп куя. Имам Абу Юсуф күңеле төшә, аның әле сабый чакта, бала вакытында җылап өйгә кайтып китә. Икенче көнне дәрескә килмәгән була һәм Абу Ханифа хәзрәтләре нәрсә булды дип, аның хәлен белешергә дип өенә килә. Абу Юсуф хәләтен аңлата, кичәге вакыйганы сөйләп бирә һәм Абу Ханифа елмаеп әйтеп куя: "Шундый вакыт килеп җитәчәк. Синең гыйлемең өчен, синең нурлы гыйлемнәрең өчен рәхмәт белгертеп, ярты дәүләт байлыкларында сиңа бирергә әзер булырлар. Әмма ләкин сиңа ул кирәкмәс" дип әйтеп куя. Абу Ханифаның дәресләренә җыруын Абу Юсуф хәзрәтләре дәвам итә. Һәм инде Имам Абу Ханифа бу дөньядан китеп баргач, Абу Юсуфны казый булып, зур галим булып сайлап куялар. Көннәрдән бер көнне Абу Юсуф хәзрәтнең шушы улуг вазифага ия булгач, патша хатыны белән әрләшеп китә. Һәм әрләшкән вакытта шул хәтле ачуы килә ки, хатынына: "Әгәр дә минем күз алдымнан китмәсән һәм минем патшалыгымнан китеп бармасан, сиңа 3 талак" дип әйтеп куя. Хатыны да шунда сүзсез кала. Ире дә патша буларак сүзсез кала, чөнки хатынга 3 талак биргән димәк. Чөнки патшалык шундый зур була, берничә атта бик каты йөгерсәләр дә, чапсалар да чыгып китәрлек дәрәҗәдә дә булмый. Нишләргә микән дип аптыраган килеш Имам Абу Юсуф янына киләләр. Үз хәләтләрен аңлатып бирәләр, кайгылары белән уртаклашалар һәм бик нык үкенәләр икәнлеген әйтеп бирәләр. Имам Абу Юсуф икесен дә тыңлагач, икесе дә үкенә икәнлеген күргәч, әйтә патшага: "Калдыр хатыныңны,
мәчеттә. Иртәгә килеп алырсың, дип әйтеп куя. Икенче көнне патша хатыны янына килгәч, имам Абу Юсуф әйтә, булды ди. Талағын булып чыкмады, хатының сиңа хатын булып кала, хәләл була дип әйтеп куйгач, патша аптырап китә. Ничек инде шулай? Минем патшалыгымнан качмады, китмәде бит. Абу Юсуф әйтә, чыннан да, мәчет ул Аллаһ Тәгаләнең патшалыгында. Аллаһ Тәгаләнең йорты ул, һәм хатының синең патшалыгыннан Аллаһ Тәгалә патшалыгына күчкән иде. Төне буе тәүбәләр укып, дугалар кылды. Аллаһ Тәгаләдән гафу итенде һәм шушы хатаны, үзенең хатасын башка эшләмәскә дип вәгъдә бирде. Һәм шушы мизгелдән ул синең хатын да булып санала, хатын булып кала дип әйтеп куя. Патша шул хәтле сөенә, шатлана, хәтта үзенең ярты байлыгын имам Абу Юсуфка бирергә дип әмер бирә. Шушы сүзләрне ишеткәч, имам Абу Юсуф елап җибәрә. Патша аптырап китә, нәрсә булды? Сине рәнҗеттемме әллә, үпкәләттемме әллә, нәрсә булды, нишләп җыйлыйсың дип сорау биргәч, Абу Юсуф хәзрәтләре имам Абу Ханифаның әйткән сүзләрен искә төшерә һәм әйтеп бирә. Чыннан да, минем хәзрәтем, укытучым, остазым әйткән иде, шундый вакыт килеп җитәчәк. Синең гыйлемең өчен Аллаһ Тәгалә шундый дәрәҗә бирер. Хәтта патшалар сиңа патшалыкның байлыкларын яртысын да китерерләр. Әмма дә ләкин аларның байлыклары сиңа хуш булмас. Сиңа Аллаһ Тәгалә һәм Аллаһ Тәгаләгә алып бара торган рухи гыйлемнәр, файдалы гыйлемнәр дәрәҗәлерәк булыр дип әйткән иде. Чыннан да, хөрмәтле җәмәгать, гыйлем ул Аллаһ Тәгаләгә якынайта торган юл. Һәм Аллаһ Тәгаләгә чын хакыйкый рәвештә тәвәккәл кылган, хушу белән гыйбадәт кылган кешеләр алар галимнәр дип Аллаһ Тәгалә үзе Коръәндә әйтә. Һәм чыннан да Аллаһ Тәгаләнең сөекле Расулы әйтә, галимнәрнең гыйлем юлында җөргән вакытта фәрештәләр шушы юлга канат салырлар дип килә. Ашкынык, хәерле, файдалы гыйлемнәргә ия булырга һәм Аллаһ Тәгаләгә шушы гыйлемнәребез белән якынайырга. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.